اقرأ باسم ربك الذي خلق. Инде кардәшләрем, Умар бин Хаттаб янына бер кеше килеп әйтә, балам мине тыңламый ди, аңлат әле шуңа ди ата хакын. Шул вакытны бала сорау бирә. Я Амируль муъминин ди, я Умар бин Хаттаб. Мин әни әти хакын өстемдә беләм ди. Ләкин минем хакларым әни әтигә карата бар микән? Шул вакытта Умар бин Хаттаб әтисенә борылып шундый сорау бирә. Баланың исеме ничек? Әтисе җавап биргәч, шул исемнең мәгънәсе юләр дигән мәгънәдә килеп чыга. Юләр мәгънәсендә. Мәҗнун. Икенче сорау бирә. Әнисе кайда? Анасы миңа ошамагач, мин аны коллыкка сатып җибәрдем, ди. Өченче сорау биргәндә, буш вакытында малаең белән нәрсә эшләп йөрисең дигәч, җырлыйм ди. Җырлап йөри. Ягъни баласына ислам дине турында, Аллаһ субхана ва тааля турында бер сүз дә бу аңлатмаган. Буш вакытында җырлап йөри бу. Дәвамында Умар ибн Хаттаб шундый матур җавап кайтара. Син ди, ата вазыйфасын бөтенләйгә үтәмәгәнсең икән ди. Синең балаңнан зарланыр бер урыны да юк ди. Син иген игәсен икән, димәк, анда сыер бар ди. Ата бар, ат бар ди, ишәк бар ди. Алар тавышын, алар да тавыш чыгаралар ди, син чыгарган шикелле. Җырлап йөрисең бит. Син дә җырлап баргансың, ди, балаң, ди, сине шул атлардан, атлар белән бутагандыр, ди. Шуңа күрә син шул бала хакын үтәмисең, дигән. Кардәшләрем, беләбез, әни-әти хакы зур. Вабил валидайни ихсани, ихсана, ягъни әни-әтигә карата алар белән игелек кыл дигән Аллаһ Тәгалә әмер безгә куша. Әгәр дә әни-әтине хөрмәтләмәсәк, Аларын вазыйфаларын үтәмәсәк, безгә йөкләнгән вазыйфаларны, әлбәттә, бу зур гөнаһлардан тора һәм алардан гафу сорап, Аллаһыдан гафу сорау кирәк. Хәтта әгәр дә кеше бу дөньяда әни-әти хакын үтәмәсә, бу дөньяда ук газабы килергә мөмкин. Кайбер гөнаһлар өчен Аллаһ субхану ва тааля бу дөньяда ук газабын бирә. Һәм шул гөнаһлар арасында әни-әти хакын үтәмәү, әни-әтине рәнҗетү. Ләкин шул ук вакытта, әгәр дә без, әлбәттә, әни-әти буларак үз тарафыбызга җурган таба тартабыз икән, менә шул җурганны тартыр алдыннан без үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Ә без безнең балаларның хакын үтәдек микән? Бит Аллаһ Субхану тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Я юһәлләзина аману ку анфусакум ва ахликум нара, вакудуха ан-нас вал хиҗара". И мөэминнәр ди, үзегезне һәм өй җәмәгатегезне җәһәннәм утыннан саклагыз. Гамәлләрдә, сүзләрдә өйрәтеп, тәрбия биреп, аларның хакын иң беренче үтәп. Без үзебез генә түгел, хәтта аларны да, аларны да җәһәннәм утыннан саклау юлына бер сәбәп кылабыз дигән сүз. Бер вакытны бер хаким, хикмәтле кеше янына килеп сорау бирәләр, ди, менә балам, ди, өч яшь тулды инде, кайчан тәрбия итәргә башларга дигәч, тегесе әйтә, син, ди, инде өч ел да 9 айга соңга калгансың. Бит әгәр дә балаң тәрбия итәм дисәң, аңынчы инде хатыныңны эзләр алдыннан инде, хат, менә шул хатын минем балаларымны тәрбия итегә, тәрбия итә дигән мәгънә белән, шундый ният белән эзләргә кирәк. Кайбер чакта яшьләребез киләләр, әле үзләре дә динне белмиләр. Христиан хатын-кызларга, яһүди хатын-кызларга өйләнәләр. Ул бит син әгәр дә өйрәтә белмәсәң, син үзең динне белмәсәң, ничек син хатының балаңа Фатиха сүрәсен, сәҗдә кылырга ничек, кем өйрәт, ничек өйрәтсен соң алар? Мин әйтмим, бәлки ул яхшы хатын-кыздыр. Бәлки үзе хатын вазыйфасын да үти, үти сиңа карата, хатын буларак. Ләкин балаңа нинди тәрбия бирә икән? Бәлки тәрбиясе дә кеше арасында яхшы булыр. Ә менә Аллаһ турында кем аңлатыр? Үзең дә белмәсәң. Ярый әле үзең белсәң, асылларын, ниләрен, хатыныңа да җавап бирә аласың, аңлата да аласың, бәлки дин дә кабул итер. Мәҗбүри итмичә, әлбәттә. Ла икраһа фид-дин, динебездә көчләү юк, без аны беләбез. Ләкин үзеңдә белем булса, син бит балаңа да аңлата аласың, буш вакыт булганда. Ә үзең белмәсәң, үзең әле шул башка дин хатын-кызга өйләнеп, өйләнеп җибәрсәң, инде балаңа нинди тәрбия була монда? Бит бердән-бер көнне бала үзенә сорау бирер, мин ни өчен әни-әтимне хөрмәтләргә тиеш? Кайда язылган бу? Дигән сорауга кайда язылган? Коръәндә генә язылган. Ә моны Аллаһ белән бәйләргә кирәк. Аллаһ белән бәйләр алдында бала чактан ук бала белән сөйләшеп барырга кирәк. Улым, кем сине яралтты, кем сиңа аяклар, куллар бирде? Менә монысын бөтенебез үзебез аңлатырга тиешбез. Бер яктан ире, хатыны, э, син намаз укысан, хатының намаз укымаса, балада ике төрле фикер туа. Кара, әтием намаз укый, әнием намаз укымый. Әтием Аллаһ кушканча яши, әнием ябынып йөрми. Менә шул нәрсә килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә инде өйләнәсең килә икән, шунда ук инде киләчәк балаларыңны тәрбия итә, тәрбия итә торган хатын-кыз эзлә. Шуңа күрә без моның турында онытмаска тиешбез. Ә инде хәзер өйләнгән икән, инде хатыннарыбызны хикмәт рәвештә тәрбия итәргә кирәк. Чо, бүген шулай башлыйбыз, тегеләй башлыйбыз дип түгел, юк. Ул хикмәтсез адымнар булачак. Хикмәт белән. Баштан үзең белем ал, яисә бергәләп әйдә бергә белем алабыз, әкренләп-әкренләп хатынны тәрбия итәргә кирәк, балаларыңа аңлатыр өчен. Балаларың зур икән, оныкларың бар, оныкларга аңлатып була. Бәлки, балаларың оныкларга карап өйрәнерләр, дингә килерләр, бәлки, Аллаһ бирсә. Балалар хаклары, кардәшләрем, ул әллә ни зур түгел. Беренче, әлбәттә, Әйттем, өйләнәсе килә икән, нинди хатын-кыз эзлисең, үзеңә сорау бир. Нинди ният белән эзлисең, бу бер. Якынлык кылыр алдыннан дога кыл, Аллаһумма җәнибнә шайтан, вә җәнибнә шайтан мимма разактана. Раббым, мине дә, миңа ризык иткән нәрсәне дә, ягъни баланы да шайтаннан сакла дигән дога кылу, бу бала хакы, кардәшләрем. Икенче, әлбәттә, әни күкрәген Нан сөт эчү, әлбәттә. Ә то кайбер чаклары теге модага керә бит. Хатын-кызлар теге грудлары теге үзгәрмәс өчен баланы төрле теге ниләр белән ашата башлый, бутылка белән ашата башлыйлар. Бала хакы әна ана сөтеннән имезү, күкрәгеннән имезү. Өченче кардәшләрем, тахник дигән нәрсә бар, ул финиктан чәйнәп, балын аңкавына без ябыштырабыз. Тугач инде, инде алабыз да, шуны бераз да теге Бөтен фильмны тотырга кирәкми, бераз гына инде, Алла бирсә. Тагын кардәшләрем, матур исем кушу һәм сөннәткә утырту, әгәр дә малай җегет булса. Матур исем төрле, өч төрле була. Беренче, Аллаһ субхана яраткан Абд дигән нәрсә белән, Абдурахман, Абдулла. Икенчесе, пәйгамбәрләрнең һәм сахабәләрнең исемнәре. Өченчесе, яхшы мәгънәдә, динебезгә каршы килмәгән Мәҗүсилек белән бәйләнмәгән. Ә менә дүртенчесе ул ярамый. Дингә каршы килгән һәм мәҗүсилек белән бәйләнгән, язычество белән бәйләнгән исемнәр кушырга, кардәшләрем, ярамый. Бу бала хакы һәм без ананы үтәргә тиешбез, чөнки кыямәт көнне аның өчен җавап бирәчәкбез, кардәшләрем. Бәрән сую, әгәр дә малың җитәрлек икән, бу фарыз түгел, бу сөннәт, әлбәттә. Ләкин әгәр дә малың җитәрлек икән, малаң, малай, малай булса, ике бәрән, кыз бала булса, бер бәрән сую. Ләкин шунда ук аңлатырга кирәк, кардәшләрем, кайбер галимнәр, сөннәт булса да, шул бәрәннәрне киләчәк баланың тормышының бәрәкәте белән бәйлиләр. Шуңа күрә, әгәр дә мөмкинчелек бар икән, суй аны. Әгәр дә бүгенге көндә берәрегезгә суелмаган икән, суерга була. Без зур үскәч, әни, миңа суелган микән? Эй, балам, ул вакытта мал да, акчам да юк иде, суя алмадым дисә, бүгенге көндә үзе өчен суя аласың. Чөнки галимнәр шул бәрәмнәрне синең тормышында бәрәкәт белән бәйлиләр. Онытмаска кирәк, кардәшләрем. Өченчесе, кардәшләрем, әлбәттә, ризык белән тәэмин итү, тәрбия бирү. Һәм менә монда зур нәрсәгә игътибар бирәсем килә. Кайбер очракларда талак итәләр дә хатын-кызларын, балаларын да, хатыннар да оныталар. Талак иттеңме син хатыныңны? Аерылыштыңмы? Аерылышмадыңмы? Барыбер бала тәрбия итү ризык ягыннан һәм рухи ягыннан барыбер синең өстеңдә. Син соң минем хатыным миңа бүтән баланы бирми, акча бирмим дип булдыра алмыйсың. Баланы ризыкландырырга син тиешсең, ул синең өстеңдә. Туды бала, все, ул синеке инде, ул синең өстеңдә. Синең белән яшиме, хатының белән яшиме, барыбер балага тәрбия бирү, ризыкландыру ул синең өстеңдә, барыбер. Шуңа күрә төрле-төрле компромисслар белән хатын белән сөйләшеп, тегеләй болай барыбер үзеңне нитәргә кирәк, балага тәрбия итәргә, тәрбияңне сеңдерергә кирәк. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу шундый матур сүз әйтә, сүз әйтә. Әгәр асрарга тиеш булганнарны һәлак итсәң, бу гөнаһ җитә инде сиңа. Ягъни менә син өстеңдә бала бит, ризыкландыру. Һәм син аны ризыкландырмыйсың, һәлак итәсең. Менә шул гөнаһ безгә җитә, әгәр дә ул безнең өстебездә булса. Синең белән хатын белән ара ул бер, ә бала ул башка. Ан, син, аның турында җаваплылык син өстендә. Моны онытмаска кирәк, кардәшләрем. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, "Эй иман китергәннәр, үзегезне һәм гаиләгезне кеше һәм таш яулык белән белән җәһәннәмнән саклагыз." Ат-Тәхрим сүрәсе 6 аят. Шулай ук балаларга карата, карата гаделле булырга кирәк, кардәшләрем. Бер вакытта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу янына бер сахаба килеп, үзенең бер баласына бүләк итү турында бүләк итү турында хәбәр бирә. Шул вакытта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм сорау бирә, Ә син башка балаларга шундый бүләк бирдеңме? Ул да юк. Атуса ул бүләгеңне кире ал ди. Ягъни бер балага бүләк иттең, башкага да бүләк итергә ул бүләкне кирәк. Тагын бер кызык нәрсә, сез аны бәлки беләсездер, белмәсәгез кызык була киләчәктә, чөнки без үсәбез, балаларыбыз үсә. Талак ителгән кыз баланы ризык, тору урыны, кием белән тәэмин итү. Чөнки Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер вакытны Сурака ибн Джуш, Джушумага сорау, сорау бирә шундый. Иң мөһим, карагыз, иң мөһим садака әһеле кем икәнлеген күрсәтмәскәме сиңа дигәч, теге әйтә, күрсәт ди. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм җавап бирә. Ул сиңа кайтарылган кызың. Талак ителгән кызың. Син кызны үстердең, кияүгә бирдең. Аны талак иттеләр, ул сиңа кире кайтты. Ә менә шул садака әһеле иң зур, иң мөһим, ул булып тора кызың. Әҗер савабы, әлбәттә, Алла бирсә булачак. Шуңа күрә әйтә, нәрсә ди? Сиңа кайтарылган кызың, синнән башка беркем дә аны тәэмин итмәм, ит, ит, итми ди. Бу Аль-Бухари Адаб аль-Муфрад китабында китерелгән хадис, кардәшләрем. Әлбәттә, белем алу да, кардәшләрем, бу хак шулай ук баланың. Әлбәттә, беләбез без, алфавитларны өйрәтәбез, нитәбез, ләкин гарәп телен дә өйрәтергә кирәк. Шул бала Коръәнне ачып укый дәрәҗәдә, дәрәҗәгә җитерергә кирәк аны, кардәшләрем. Аллаһ кем икәнлеген танытырга кирәк. Намаз ике рәкәгать өйрәтергә без тиешбез. Биш тапкырга да өйрәтергә тиешбез. Ләкин икене, ике рәкәгатьне, ике рәкәгать намаз укырга өйрәнсә, калганын инде, әлбәттә, ул укый алыр, Алла бирсә. Аллаһка карата без шул балага мәхәббәт сеңдерергә тиешбез. Бу иң зур вазыйфа, кардәшләрем. Иң зур вазыйфа менә шул. Әгәр дә балаларыбыз Аллаһны һәм ислам динен яратсалар, шул вакытта дингә тартырлар. Без вафат булганнан соң да. Безгә дога да кылырлар. Әгәр дә инде динебезгә карата нәфрәтләнсәләр, эй, кардәшләр, бу зур җинаять булачак. Бу безнең өстебездә. Теге җин, алар нәфрәтләнмәсеннәр дип намаз кушмыйм дип йөргә дөрес түгел. Фарызларны без өйрәтергә тиешбез. Фарыз, ураза, ләкин нинди рәвештә? Матур рәвештә. Йөрәкләрендә дингә карата, шул ук гыйбадәткә, намазга да карата мәхәббәт уянсын өчен. Матурлап, хикмәт рәвешендә, төрле юллар белән. Бит безгә кирәк булганда без төрле юллар эзлибез. Монда да балабызга җиткезер, җиткезер, җиткезер өчен без шулай ук төрле хикмәтле юллар эзләргә тиешбез, кардәшләрем. Шуңа күрә бер галимгә сорау бирделәр, ди, белем эзләгән кешегә нәрсә эшләргә? Карагыз, нинди матур җавап. Белмичә, ди, бер нәрсә эшләмәскә. Белмәсәң, эшләмә. Сорау туды икән, баштан бел ничек эшләргә, шул вакытта гына дөрес тә булачак, нәтиҗәсе дә дөрес, яхшы булачак, әлбәттә. Күркәм муамәлә, әлбәттә. Кайбер чакларда без беләбез, кайбер әтиләр керәләр дә, әни, хатыны да, баласы да куркып яшиләр шунардан. Ул дөрес түгел, кардәшләрем. Алай булырга тиеш түгел. Сәхабәләр, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм нинди матур рәвештә балалар белән муамәлә кылдылар. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә хәбәр бирә. Балаларга карата Пәйгамбәребездән мәрхәмәтлерәк тә беркем дә беркемне дә очратканым юк, диде Әнәс радиаллаһу анһу. Бу Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм сыйфаты. Шуңа күрә балаларыбызга балаларыбызга карата бик мәрхәмәтле булырга кирәк. Мәрхәмәтле рәвештә. Алар безне яратырга тиешбез. Тиешләр. Алар безне Турыдан-турыда курку түгел, безне ачуландырырга куркырга тиешләр. Менә ул мәхәббәт, кардәшләрем. Шул вакытта гына без аларга дөрес киңәш биреп, алар аның белән файдаланырлар. Чөнки әгәр дә алар безне яратмасалар, куркып кына торсалар, монда инде кардәшләр бер колактан керде, икенче яктан чыкты дигән рәвештә булачак. Һәм иң кызыгы, менә шул балаларга биргән хаклары безгә үзебезгә кире кайта. Ләһә ма кәсәбәт ва алейһа мактәсәбәт. Бакара сүрәсе 286 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин кушканны үтәсәгез, файдасын үзегез дә күрерсез, үтәмәсәгез, зыянын да үзегез күрерсез, ди Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Шулай бер вакытны бер галим юл өстендә барганда караса, бер бер бала әтисен кыйный, кыйный икән, суга. Килеп, кара әле, бала, нишләп син әтиеңне кыйныйсың дигәч, нишләп сугасың дигәч, әтисе әйтә, Я шул шул ди. Хакыйкый рәвештә ди, мин бала чакта шулай ук. Ул мине сүккән шикелле, шундый ук сүзләр белән сүгә дим ди әтиемне. Һәм ул суккан җиргә дә шулай сугадыр ди. Бу миңа үзенчә бер газап шикеллерәк дип әйтә. Шуңа күрә, кардәшләрем, әгәр дә без иң беренче үзебезне яратып, Аллаһ ризалыгы өчен үзебезгә файда телибез икән, балаларыбызның булсын, күршеләребезнең, әни-әтиләребезнең хакларын үтәргә тиешбез. Чөнки бер яктан без бала хакын үтәп, алар киләчәктә безнең хакыбызны үтиләр. Икенче яктан әни-әти хакын үтәп, балалар бездән мисал алалар. Һәм ул үзебезгә кайда. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә, безнең балаларыбызга күркәм, яхшы холкы, тәрбия биреп, аларның хакларын үтәргә насыйп әйләсә иде. Субханәкә Аллаһумма бихамдик, ла илаһә илля анта, астагфирука ва атубу иләйк.